Республика парламенты көҙгө сессияны асты. Башҡортостан башлығы Ради Хабиров пленар ултырышта ҡатнашып, депутаттарҙың яңы региондарға күрһәткән ярҙамына рәхмәт белдерҙе. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йыйылышы рәйесе урынбаҫары Салауат Хөсәйенов. Һаумыһығыҙ, Салауат Сахиевич. Хәйерле көн. Салауат Сахиевич, республика башлығы Ради Хабиров депутаттарҙың эшмәкәрлеген юғары баһаланы закон ижад итеүҙә һәм әлбиттә, ул да булһа телгә алынды беҙҙең инициативаларҙың иң күп Дәүләт Думаһына ебәрелеүе тураһында, күләме буйынса. Бына ниндәй инициативаларҙы һеҙ телгә алып китер инегеҙ, миҫал өсөн? Көндәлек эшкә ҡарамаҫтан, без үзебеҙгә бирелгән хоҡуҡлар белән файҙаланып, Дәүләт Думасына да ебәрәбеҙ бит инде үзебеҙҙең уйларыбыҙны, үзебеҙҙең әҙерләгән закондарыбыҙны, норматив актларны. Күбесе ҡабул ителә. Бүген дә шул йүнәлештә эшләр алып барабыҙ бит инде. Муниципаль хеҙмәт буйынса да үзгәрештәр кертеү турында республика законы ҡабул ителде бит инде. Безнең хәрби махсус операцияға ҡатнашыусы егетләребеҙ дә, ҡалған кешеләрҙә кемнәр муниципаль эштә үзләрен күрәләр, аларға ҡуйылған талаптарны әҙерәк еңеләйтеү, йомшартыу турында сүз алып барылды бит инде. Безнең иң мөһим мәсьәлә булып тора, ҡабул ителгән закондар эшләргә тейешләр. Алар закон ғына булып ҡалып, язылған ғына булып ҡалырға тейеш түгел, алар кешеләргә, безнең җәмғиәтебеҙгә үзгәреш күтәреп ҡороу мәсьәләләрендә дә, алған тотошларға да, көндәлек тормошта да ярдәм итеп, аларның хоҡуҡларын саҡлап, һәр ваҡыт эшләргә тейеш. Бына шулар өҫтөндә эшләр алып барабыҙ. Беренсе утырышта, быйылғы көзгө утырышта ҡаралды бит инде бюджет мәсьәләләре дә. Аннан бик зур мәсьәләләр ҡаралды безнең йәштәр парламенты турында. Шулай уҡ бит инде тирә-яҡ мөхитне саҡлау буйынса да, ауыл хеҙмәткәрҙәре турында барлығы 42 сорау ҡаралды. Барысы турында да сөйләшүләр булды, бик күп сораулар бирүләр булды, аңлатмалар бирүләр булды. Уңышлы башлап ебәрдек көзгө сессияны дип уйларға. Күләмле генә эш көтә, тимәк, быйылғы сессияла һеҙҙе? Эш бик күзгә күренеп барыуға ҡарамаҫтан, бик мөһим мәсьәләләр хәл ителә бит инде. Республика башлығы Ради Хабиров әйтеп китте, 54 закон ҡабул ителде безнең хәрби махсус операцияға ҡатнашыусы егеттәрҙең һәм аларҙың ғаиләләренә ярдәм итеү турында ғына. Һәр эшенең үзенең ваҡыты бар, үзенең йүнәлеше бар, үзенә ҡуйған талаптары бар. Шуларның барысына да туры китереп, ваҡытында эшләп, ярдәм итеү бик тә кирәк бүгенге көндә көнүзәк мәсьәлә булып тора инде. Әйткәндәй, махсус хәрби операция ветерандары араһында хәҙер муниципаль кимәлдәге депутаттар да бар. Бик күп безнең депутатлар бүгенге көндә хеҙмәт итәләр, ҡайтып безнең белән күрешәләр. Без анда гуманитар ярдәм алып барған ваҡытларда алар белән күрешеп торабыз. Аларның сугыш яландарында туплаған тәжрибәләрен бүгенге суларға өйрәтеп, муниципаль һәм дәүләт эшенә аларны җәлеп итү, аларның булған илгә ҡарашларын, тормошҡа ҡарашларын үзләренең күзлегенән ҡарап, эшкә җәлеп итеп, алар белән бергә бик уңышлы эшләрбез дигән уйда торабыз. Ысынлап та, һеҙ бына телгә алып киттегеҙ, гуманитар ярҙам ойошторғанда депутаттарҙың бындай эшмәкәрлеген республика башлығы Ради Хабировта ҙур рәхмәт һүҙҙәре менән телгә алды. Беҙҙең парламент депутаттары был эштән ситтә ҡалғаны юҡ, хатта ойоштороп гуманитар ылауҙы алып барыусылар рәтендә башында һеҙ тора тиһәгеҙ ҙә яңылыш булмаҫ. Бына был һеҙ улар менән аралашаһығыҙ, күрешәһегеҙ, республиканың ошондай ярҙамларға ниндәй әһәмиәт? Беренче көннән республика берҙәм булып, безнең республика башлығы Ради Хабировның әйткән сүзенә барысы да дәррәү күтәрелеп ярдәм итүдә, бүгенге хәтле бара ул эшләр. Бик күп кешеләр йөрөйләр, алып баралар гуманитар конвойларына да, аларга кирәк булган кирәк-яракларны җыю мәсьәләләрендә дә.
Біздің депутаттар өзбек өзім қатнашалар бүгін 200 миллион сум тирәсенә жетіп келе жиып итеп берілген ярдәмнәр. Бұл ішіне көндәлік еш итеп кабул итеп, көндә алып барырга кирәк. Мохтаҗлыклары бик зур, алар белән элемтәне өзмибез. Бүгенге көндә шул ук эшләрне уңышлы башкарып киләбез дип әйтергә кирәк инде. Егетләргә үзебезнең республикадан алып килгән ярдәм дә, жылы сүзләр дә, балалар язган хатлар да, әти-әниләреннән җибәрелгән туганнарыннан, якыннарыннан безнең гомумән алып әйткәндә, безнең республика халкына җибәргән һәрбер әйбернең дәрәҗәсе бик зур. Анда икенчерәк итеп кабул ителә. Һәрбер бүгенге безнең мондагы тыныч тормышыбыздагы бик бәләкәй генә булып күренгән әйберләр дә анда икенче төрле. Үзенең туган ягыннан килгән бик кирәкле, бик якын әйбер итеп кабул ителә. Бик зур рәхмәтләр егетләребез, ул эшне алып барабыз, уңышлы итеп киләчәктә дип уйлыйм. Һәм бына ошо гуманитар ярдәм оештыру ул безнең республика әмгыятенең төрле катламдарын берләштерде дип әйтә алабыз. Шулаймы? Башлап рәхмәт кенә әйтә Сокала безнең халкыбызга. Берсе дә читтә калырга тырышмый, кемнең кулыннан килә, кайсы юнәлештә эшли алалар, барысы да катнашып, барысы да көндәлек үзенең эше үзенә генә кагылышлы, шәхескә кагылышлы итеп кабул итү беренче көннән үк бар, бүгенгә хәтле шулай ук сакланып килә, киләчәктә дә шулай булыр дибез. Салат Сахевич, бына быел Рәсәйгә яңа тиһәктә дөрес булмас сымак, чөнки уларның Рәсәйгә кушылуы кире кайту дип баһаланды күп тарихчылар тарафынан, тарихи дөреслекнең тантана итүе дип баһаланды. Луганск, Донбасс халык республикалары, Запорожье һәм Херсон өлкәләренең Рәсәйгә кайтуына быел 3 ел. Һәм бына ошо яңа төбәктәр менән бәйләнешләр булдыруда республика парламенты ла ситтә калмай. Беләбезсә, Константин Толкачев рәис унда эшлекле сәфәр менән дә барып кайтканы булды. Бына ошо яңа төбәктәр менән нинди бәйләнешләр булдырылган? Гуманитар ярдәм алып барганда Константин Толкачев очрашты үзенең хезмәттәшләре белән әйтергә кирәк бит инде, безнең тарихи безгә караган төбәкләрдә булган вакытларда нинди эшләр алып барырга, көндәлек тормышта үзара мәгълүмат белән бүлешеп, уңышлы итеп бездә эшләнгән, тәҗрибә тупланган эшләрне аларга ничек итеп җиткерергә. Бүген бик кирәкле һәм бик талапчан, вакытлыча талапчан вакытларда минем уйлавымча инде иң кирәкле юнәлеш булды элемтә тоту. Очрашканда гына түгел, көндәлек тормышта да, ел әйләнәсендә дә барганда шатланабыз инде. Күп кенә вакыт үтмәде бит инде. Бик күп үзгәрешләр, бик зур ярдәм итә, республикада күп ярдәм итә. Шәһәрләрдә юллар төзелә, мәктәпләр төзекләндерелә, балалар бакчалары да барысына да бит инде җәлеп ителгән акчаның күләмнәре бик зур инде. Эшләр алып бара. Безнең егетләребез дә, төзүчеләребез дә, калган һөнәр осталары да барып эшлиләр бит инде. Үзгәрешләр бик күп. Күзгә күренеп үзгәрә, шәһәрләрдә, кешенең тормышы да, мөнәсәбәтләре дә. Без күптән бик уңышлы эшләп килгән парламент булгач та инде безнең тәҗрибә белән уртаклашабыз. Алар шатланып, аны кабул итәләр. Көндәлек элемтәдә торабыз. Шул ук эшне шулай алып барабыз киләчәктә дә. Чөнки яңа төбәктәрнең законнарын, шулай ук Рәсәй законнарына тап килтерү кирәк. Төбәктәрдә яраклаштыру кирәк, шулай бит. Бу җәһәттән Башкортстан тәҗрибәһе, димәк, яңа төбәктәр тарафынан өйрәнелүгә тәкъдим ителә дип әйтергә мөмкин. Әйе. Луганскта булган чакта да, Донецкта булган чакта да алар бик күп эшләр, көндәлек эшләре булуга карамастан вакытларын табып очраштык, сөйләштек, узак кына әңгәмә булды. Алар үзләренең булган бүтән сорауларын бирделәр. Без аларга урында булган чакта биргән аларның сорауларына җавапларны кайтарып бирдек. Әйтүемчә, тагын кабатлап әйтәм инде, көндәлек элемтәдә булып, көндәлек эштә кемгә мөрәҗәгать итеп, кемнән тәҗрибә туплаган безнең парламенттан аларга кирәкле әйберләрне көндәлек тормышта әйтеп җиткереп торабыз. Бүгенге көндә ул элемтә өзелми.
Әлбәттә, шулай булырга тиеш тә. Бында бәйләнештәр ныклы булырга тиеш, чөнки бер илдә, бер Рәсәйдә яшәйбез. Бына безнең Рәсәй әмгыяте өчен, Салават Сахевич, бына ошо 30 сентябрь, ул бүгенге дата, ул нинди әһәмияткә ия? Илдең тарихының яңа этабы башланды дип әйтә алабызмы? Безнең әмгыятебезгә иң мөһим мәсьәлә булып тора хаклылык бит инде. Тарихи безнең төбәккә караган, безнең төбәк булган җирләр кайтуы, безнең халкыбыз анда төбәктә яшәгән тыныч тормышка күчүләре иң зур һәм казаныш дип уйлыйм. Алар өчен дә, безнең өчен дә хаклылык. Тантана итү хаклыктың шулай бит. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә. Эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Көҙгө сессия уңышлы булһын, яңынан яңы эшләрлек закондар кабул ителһен дигән ышаныстабыҙ. Хөрмәтле тамашасылар, студиябыҙҙың ҡунағы Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йыйылышы ҡоролтайҙың рәйес урынбаҫары Салауат Хөсәйенов булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.